Шағир күңеле, шағир йөрәге, утлы яшен сукмағы. Ул бу юлның җиңелләрдән түгел икәнен аңласа да, утлы яшен сукмагыннан китә. Гомерен язучылык эшенә багышлый. Әдәби хәзинә тапшыруында, шигърияттә дә, проза жанрында да нәтиҗәле эшләгән шәхес, фронтовик шагыйрь, язучы Кауи Латыйп иҗаты белән танышырбыз. Кауи Латыйп 1927 елның 1 майында Чуашстанның Батыр районы Кызылчишмә авылында туа. 1941 елны 7 еллык мәктәпне тәмамлый. Батыр авылында урнашкан педагогия училищесында белем ала. 1 ел мәктәптә укыта. Бөек Ватан сугышында катнаша. Сугыштан соң хәрби училищеда укый, 3 ел чит илдә разведка офицеры булып хезмәт итә. Шигырьләре матбугатта 50нче еллардан күренә башлый. Поэзиядан тыш әдәбиятның башка жанрларында да актив эшли. 1971 елда Мәскәүдәге Максим Горький исемендәге әдәбият институтын тәмамлый. Чуаш, рус телләрендә басылган китаплары да бар. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Чуашстанның Иван Яковлев исемендәге дәүләт бүләге иясе. Кулгали исемендәге халыкара премия лауреаты. 2008 елда вафат була. Жатка мин тормышның үзеннән килдем. Тормыш бика мине күп сынады. Ләкин мин сынмадым, шыдадым. Мин абруйларга баш имәдем. Мин сулага идем. Солай кеше, ул кире кеше, үз сүзен әйтә торган кеше. Төп кралым минем каләм булды. Оҗмах миңа кирәк түгел. Оҗмах минем үз бакчам. Бүләк итәрмен сиңа, икенчесен мин тапсам. Сират күперләрен киштем, рәхәттә яшәр хакка. Яшим әле оҗмахта. Син дә яшә оҗмахта. Мин яшимен оҗмахта. Ул сихри бакча, шигъри бакча. 1960 елда Кауи Латыйпның «Солдат эзләре» исемле беренче шигырь китабы басылып чыга. Ул хикәяләр, повестлар, очерклар, рецензияләр, тәнкыйть мәкаләләр дә яза. 70нче еллар азагыннан шигырьләрен бөтенләй башкача иҗат итә башлый. Ул ирекле шигырь формасын үз итә. Нигә мине сайлады? Бер кыш атап сайрады. Ихлас күңелле кеше дидеме? Җыр тыңлаучы дуска мохтаҗ идеме? Шагыйрь икәнлегемне белдеме? Курганда ятучы кыралдашлардан сәлам авазлар алып килдеме? Нигә мине сайлады? Бер кыш атап сайрады. Әллә ул мине үз иттеме? Күңел серләрен шиштеме? Әйтеп кенә киттеме? Ышам дөнья шитлегеннән. Син яшә, ә мин үләм. Туфрак кара, яшел үлән. Нигә мине сайлады? Бер кыш атап сайрады. Әдип балалар әдәбият өлкәсендә аеруча актив эшли. Аның космонавт Андриан Николаев һәм Кечкенә Чапай турындагы китаплары укучылар тарафыннан җылы кабул ителә. Кауи Латыйп иҗатындагы төп темалар сугыш һәм тыныч тормыш, милләт язмышы. Соңгысы аның яшәү рәвешен тәшкил итә дисәм, һич тә артык булмас. Ул үзе дә бу турыда. Милләт улы, татар улы булмасам, мин шигырьләрне язмас та, иҗади эш белән шөгыльләнмәс тә идем. Алай гына да түгел. Үз халкым, аның теле, гореф-гадәтләре өчен яшьтән янып киеп яшәмәсәм, 27 яшендә капитан булган ир-егет, үз теләгем белән кораллы кешеләр сафыннан Казанга кайтмас та, урыс мәктәпләрендә укучы татар балалары өчен татар теленең беренче программасын төземәс тә, беренчеләрдән булып урыс мәктәбендә татар балаларына татар телен укытмас та идем. Булар барысы да халкым, туган телем, шигърият хакына эшләнде дип язган иде.
Туган туфрак, туган жир, туган ил яшәсә, мин яшәрмен. Билгесезләр исеменнән билгелеләргә дәшәрмен. 1944 елның көзендә яшь егетне армиягә алалар. Кыска сроклы әзерлек курслары үткәннән соң фронтка озаталар. Ул махсус гаскәри берәмлек сафында хезмәт итә. Сугышның алгы сызыгында хәрби хәрәкәтләрдә катнаша. 17 yaşında frontga gittim. Bari ol kişiler diyerdik, mektep balaları, sigen kızım grendam, soğuşa gitkende yılap kaldılar. Şu sigen kızım benim hatınım buldu. 11 yıl beni gitti. Ilenişkende mina 27 yaş idi, kapitan idim. Saratov harbi училищесini tamamlagaç, çitilde harbi razvedkada işledim. Hükümetinin cevaplı zadanyalarını başkardım. Әтием habersiz жоғалды. Туған абайымның kabri Germaniyadagi Potsdamda. Мен бұларны бик та ауыр кешірдім. Bağışlап şiirler yazdım. Ржев янындағы Овсянникова қыра. Солдат қыра. Шушында үзілді менің әтейімнің жыры. Фашист танкысын бір бәйләм граната білем атқан шақта, автоматынан соңғы патронын 72-шісін атқан шақта. Яратайды бұл ауыл жырын. Қора туфрақлы сылы қырын. Овсянникова искә төшерә солдат әтейімні. Суғыр жырын, соңғы жырын. Бородино сыман сақлысы еді келесі буынлар үшін. Овсянникова қырын. Yavakar, kimler yok, kimler var. Dağlarda tumanlar, koylarda tuğanlar. Verse Yeva yarında, verse Berlin yanında, verse Karpat tağında, verse Dali yağında. Soğuş şartlarında da men ijad bilen şөгüllendim. Erikli şiir benim için ikinci soluşan buldu. Frontabik şair olarak men çekinülerini bilmedim. Gel alga ıntıldım. Кавый Латип татар әдәбиятына фронт шигырьләре авторы буларак килгән шагыйрь. Аның лирик герое туган иле якыннары өчен утка да суга да керергә әзер. Яшәү белән үлем арасында калган солдат үзе турында уйламый, ватанын, халкын кайгырта. Фронт. Немец солдаты яраланган күкрәгеннән кан ага. Суларга җитми һава. Кышкыра, күкрәтә күк, уйната яшен. Мин ариец. Юк, үләргә тиеш түгел. Мин яшәргә тиеш сыра ишеп, кызлар кышып. Тылга затыгыз. Монда тотарга юк хакыгыз. Госпитальгә алып барыгыз. Операция өстәленә салыгыз. Алгы сызык. Фашист Фауст патроннан ата. Канга буялып окопта безнең солдат ята. Гомере кыл өстендә. Ишетелер ишетелмәс сөйләнә. Алга дуслар, алга, авыл яна. Балалар, картлар анда. Утта яныгыз, баш салыгыз. Мине түгел, аларны коткарыгыз. Үлсәм, әниемә хат язып салыгыз. Татар шагыйрьләренең күпчелеге фронтта булганга, татар шигъриятендә сугыш чоры поэзиясе 60-нчы елларга кадәр фронт поэзиясе дип аталды. Аларның дошманга нәфрәт, туган җиребезгә, халкыбызга мәхәббәт хисләре белән сугалган күп санлы шигырьләре
бүгінде халқыбыз йөрәгендә, аның күңелендә саклана. Кавая Латыйп фронтовик шагыйрьләр арасында иң яше. Ул бүгенге көндә дә халкыбызны, туган җиребезне, туган телебезне яклап, ялкынлы шигырьләре белән катнаша. 17 яшьтән фронтка китеп, инде 19 яшьтә дошманны үз ясында тармар итеп, исән-сау туган җиребезгә әйләнеп кайткан шагыйрь. Фронттан туп-туры өйгә бер посылка килеп төште. Içində гармон, ниндидер медаль һәм кош теледәй хат кисәге иде. Бу юлларны сезгә час командиры яза. Маннап Таһиров күкрәгенә дошман снаряды кыйпылчыгы тиеп, батырларча һәлак булды. Гәүдәсен табутка салып, хәрбиләрчә хөрмәт күрсәтеп, К авылы зиратына күмдек. Сезгә, кадерле Таһирова, улыгызның медален һәм Тальян гармонын җибәрәм. Командирларча сәлам белән, Жак. Хатны укып бетергәч, башымны күтәреп, әнигә карадым. Ул баскан урынында телсез катып калган иде. Абый хәсрәте әнине аяктан йыкты. Ул каты авырый башлады. Инде көннән-көн хәле авырая башлагач, күршебез Зариф абый әнине ат белән район больницасына илтеп салды. Мин өйдә бер үзем калдым. Ак бүзгә уралган гармон посылка ящигында хәрәкәтсез ята бирде. Әйтерсең анда гармон түгел, Маннап абыемның гәүдәсе ята иде. Мин посылка ящиге янына барга куркып йөрдем. Өйдә мине һәр нәрсә куркытты. Башны аска салып, урамда уйланып йөргәндә, миңа Зыя абый очрады. Нәрсә, кайгыга калдың? Абый турында кара язу килде. Ишеттем. Ләкин нишләп тә булмый. Каһәр сугыш мине дә кулсыз калдырды. Маннап жәл, бик жәл. Мин аны Карлы елгасыннан ыштан белән балык сүзәргә өйрәткән идем бит. Гармонын җибәргәннәр. Медале дә килде. Тальян кысын сатасы иде, алучы булмас. Нәмәстә дип син абыең гармонын сатарга булдың әле. Әниң рөхсәт бирәмисең? Әни үзе больницада. Мин гармон уйный белмим. Нигә кирәге бар аның? Уйнарга өйрәнсәм, сатмас идем дә. Өйрәтүче юк. Өйрәтүче юк дисеңме? Син миңа иртәгә керәле ярыймы? Әллә үзең өйрәтмәкче буласыңмы? Борчылма, җаен табарбыз. Авыр сугыш юлларын үткән фронтовик сугыш фаҗигасын бөтен тулылыгы белән ача. Аның «Ур арты ур» повесте үзе күргәннәренә нигезләнеп язылган. Сугышка алынган яшь егетнең хис кичерешләре, тәүге тапкыр дошман белән очрашуы, авырлыкларны җиңәргә өйрәнүе тормышчан итеп сүрәтләнә. Безнең батальон эсэсовичлар белән берләшкәндә Корпот тау битендәге окопларны дошман бик каты бомбага тотты. Аллага шөкер, мин исән, бу рәхимсез һөҗүм безнең батальонга карата ничә көн баргандыр, тәгаен әйтә алмыйм. Тырышып, тырмашып, ыңгырашып яткан бер солдат янына килдем дә. Син кем дим? Дәшми. Караңгыда гәүдәсен капшап карадым, ул каты яраланган булса кирәк. Кинәт ул Вассер диде. Һәм тынды. Башымны күкрәгенә куеп, йөрәк тибешен тыңладым. Ул үлгән. Кем ул? Немецме? Әллә безнекеме? Кем булса да, мин аны әҗәл тырнагыннан коткара алмадым. Каян да коткару? Бер йотым суда таба алмадым, мин аңа менә шунысы гәрләндерә. Сугыш кырында 48 килограммлык миномет плитәсен күтәреп йөргән татар егете шундый мәшгуль хәлгә калды. Исәнлек, саулык, тазалык солдат өчен иң зур байлык, олы бәхет икән ул. Исәнме, Күкйөзек? Син кем белән сөйләшәсең? Синең белән, Күкйөзе. Онда чокырда нишләп ятасың? Сугыш корбаннар сорый. Күкйөзе, әйт әле, кем ул минем яндагы корбан?
Син аңа текәлеп кара. Тәгаен син үз командирыңны танырсың. Юк, минем командирым Вассер димәс. Ул сине немец дип уйлады булса кирәк. Мин аның тавышын таныр идем. Әҗәл кочагында тавыш үзгәрә. Әнә синең үзеңнеке дә танымаслык булып үзгәргән. Бик тә зәгыйфләнгән. Таныдым мин аны. Әле шушы көннәрдә генә безнең взводның командиры итеп билгеләнгән лейтенант Тимошин ич. Исән чагында мин аны бер генә тапкыр күреп калдым. Яшь лейтенантның сүнгән күзләрен яптым. Минем күзләремне кем ябар? Юк. Минем күзләрем ябылмады. Мең бәлә белән булса да әлеге кыя ташлы чокырдан чыктым. Яшь лейтенант чокырда калды. Соңыннан мин әлеге тирән чокырның туганнар каберлеге икән белдем. Әлеге туганнар каберлеген еллар үткәннән соң үзем барып күрдем. Иделнең сул ярында урнашкан Сарытау шәһәрендәге хәрби-сәяси училищега мин фәкыйрегез укырга керергә шиштем. Әлеге батальон 12 меңләп диверсантлар тарафыннан соңгы сугышчысына кадәр юк ителгән икән. Шулай итеп, батальон сугышчыларыннан бер мин генә исән калганмын. Моны Карпат таулары итәгендә урнашкан Сколь шәһәрендәге яшәүчеләр һәм архив мәгълүматлар раслый. Үлемнәр мине тетрәтте. Гүрләр аша үрләр, үр арты үр. Сугыш кырында һәлак булган яудашларыма багышланган кыйссамның күп урыны юллар. Каләм белән түгел, пуля белән язылды. Сугыш афәтен үз күзләре белән күргән. Үлем белән йөзгә-йөз очрашкан әдипкә әнисе туган ягы айрыуча якын, кадерле. Салкын окопларда ятканда ул туган туфрагын, газиз әнисен исеннән чыгармый. Алардан көч ала. Авыр хәбәр әйткән сыман, очкан кошлар күктә елаша. Күз алдына әни килү белән күңелемне сагыш моң баса. Игелекле әнкәм хатирәсе, янәшәдә яши ул бергә. Васиятләре, теләкләре белән янәшәдә яшәр ул бергә. Шулай гына мөмкин алга бару. Шатлык көтү кайгы артыннан. Очкан кош шикелле туган җиргә әнкәм туфрагына тартылам. Салкын окопларда ятканда мин туган якка таба карадым. Онытылмас моңлы бишек җырын әни кыйбласыннан табармын. Шылтыр шишмәне тыңладым. Ул җырлый сыман иде. Тавышы турга иде, тирә-як туга иде. Турга итеп күрәмен туган җирне. Җырлый да ул, елый да ул, туган як исән, тере. Авазын тыңлыйсың килсә, су буйларында йөре. Бик теләсәң, күк капусы ачылгандай ачыла аның теле. Мәңгелек табышмак икән, туган якларның сере. Сәнмесин минем туган ягым, кайттым сиңа кошлар җиткәнедә. Онытмамын газиз җиремне мин, кырык яктан җилләр истәдем. Онытмамын газиз җиремне мин, кырык яктан җилләр истәдем. 17ме, 50ме, барыбер сөю өчен. Үзем татып беләмен үлемсез мәхәббәт көчен. Мәңгелек яшьлек хисен. Юксуну яулап алды, моң бишегенә салды. Моң бишегендә күңелем тибрәнә. Син юк дип тетрәнә, күзләрем издәнә. Ишетәм тавышыңны, һәр яфрак сагыш моңа. Изелергә тора күңел кылларыдай. Син киткәч, җәйге бакча гел шулай. Юксуну яулап ала, моң бишегенә сала. Тибрәнә, күңел бала. Ярата, яна көя белгән шагыйрь өчен яшьлек узмый торган матур бер мизгел. Сөйгәне белән бергә уздырган айлы төннәр аның мәңге хәтерендә. Ул еллар үтсә дә, һаман да шул гүзәл хисләр, тойгылар белән яши. Хисләр яшәтә.
хисләр яшәртә. Шишмәгә сусагандай, күңел сусый мәхәббәткә, сөясе, сөйләсе килә. Күңел мәхәббәт таләп итә. Ничек итеп сөйми, сөелми йөрмәк кирәк. Тере мәхәббәт сәгате. Йөрәк. Чәчләр кирәкми миңа, әсрәмим яңа җырда. Кайнар елмаю әслим, шуңа йөрим гел юлда. Кайнар елмаю әслим, шуңа йөрим гел юлда. Их елмаю, елмаю, күңелгә ширбәт дару. Их елмаю, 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 күңелгә ширбәт дару. Аның күп шигырьләре көйгә салынган. Сара Садыкова, Рөстәм Яхин, Мирсәет Яруллин һәм башка композиторлар белән иҗади дуслыкта туган җырлары бүген дә сәхнәләрдә яңгырый. Шигърият сүнмәячәк. Таң сүрелмәсә, кан суынмаса, җан сүнмәсә. Шагыйрьнең яшәү көченнән пәйгамбәрләр дә көнләшә. Кавыл Атып җаваплы урыннарда эшли. ВЛКСМның Татарстан өлкә комитетында инструктор, Татарстан Мәгариф министрлыгында инспектор, Казан телестудиясында күп тиражлы газетада редактор, Казан профтехпедагогика фәнни тикшеренү институтында өлкән гыйльми хезмәткәр. Ләкин ул кайда гына эшләсә дә, кулыннан каләмен төшерми, илһамланып иҗат итә. Шигырь күз яшем, шигырь чалчачым, бәла килгәндә, һәр чак мин шигырьгә дәштем. Шигырьдән яшәү көче таптым мин үземә, тиңләдем аны Тәңре сүзенә. Шигъри карыйм мин күкнең йөзенә, кеше күзенә. Үз халәтемне мин аңлыйм, шигырьсез мин яши алмыйм. Шигырь чалчачым, шигырь күз яшем, шигырь күз алмам. Шигырь, тик шигырь, башка сүз алмам. Шигырь утында кемтен мин янам, үлемсезлекне шигырьдән алам. Гомерем өзелсә, бер кая китмим, шигыремдә калам. Шигыремдә калам дип язган шагыйрь. Чыннан да шигырьләрендә яши. Ә шигырьләре, әсәрләре аша халкы күңеленә юл